45 yıl элек Зур Ширкли авылында гомер кичерүче Хамза һәм Хава Аюповлар гаиләсендә беренче гүзәл чәчкәләре Мәрьям туа. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә яшәүче гүзәл юбиляршыбыз Сулейманова Мәрьям Хамзиевнага җылы теләкләрен сезнең тапшыру аркылы без әнисе Хава Алимовна, яраткан тормыш иптәше Али Мусиевич, кызлары Әлфия, Нурсинә, кияве Рөстәм, улы Үмәр һәм кече кызы Камилә, оныклары Саид һәм Рамазан, энесе Али, килене Галия, племянник Раил, сеңлесе Галия, тормыш иптәше Фиргат, балалары Рамил һәм Ләйсән нык җиткерәсебез килә. Тумышы белән балабыз Зур Ширкли авылыннан булса да, аңа бары 3 яшь вакытында без Саратов өлкәсенең Вольск шәһәренә күчеп киттек, дип башлана әлеге кытлау хаты. Шушында ул мәктәпне тәмамлап технология техникумына укырга керде. 1994 елны ул киявебез Сулейманов Али Муса улын очратып мәңгелеккә гашыйк булды. Гаиләләрен барлыкка китереп, алар Самара шәһәренә күчеп киттеләр. Башларыннан билгеле төрле кичерешләр узгандыр. Авырлыкларны да, шатлыкларны да алар бергә бүлешеп яшәргә өйрәнделәр һәм татулыкта 4 матур балаларын үстерделәр. Бар гомерен ул чын хатын-кыз буларак гаиләсенә багышлады. Ул ягымлы әбекәй дә, газиз әни дә була алды. Кеше күңелен саклап, кайгыртучан күңелле булып, матур яшәп килә ул. Гомердә дә авырлыкта ялгызыңны калдырмый. Гомере буе ярдәм кулы сузарга хәзер тора. Төпле киңәшләрен без дә үз итәбез. 2006 елны кызым, киявем белән хаҗ кылырга да өлгерде. Динебезне куәтләп, 5 вакыт намазын да укып килә, әлхәмдүлиллаһ. Бүгенге көндә ул үзенә ошаган эш белән шөгыльләнә. Матурдан матур, тәмледән тәмле тортлар пешерә. Өстәвенә ул төпле эшмәкәрдә. Аның Камелия исемле матурлык салыны шәһәр күләмендә күпләргә таныш. Була бит дөньяда матур чәчәкләр. Аларның кайсысыдыр хуш ис тарата, кайсылары тышкы кыяфәтләре белән сыкландыра, кайберәүләре эчке ягыннан бал биреп яши. Безнең якыныбыз гүзәлләрдән дә гүзәлрәк чәчкә. Анарда таң калырлык акыллылык, уңганлык һәм шул ук вакытта сабырлык хисләре бергә үрелеп бара. Ул ике яктан да туганнарны хөрмәтләп, яраткан иренә тугрылыклы хатын, балалары өчен сокланырдай әни, үрнәккә куярлык килен булып тора. Без башлап аңа чын күңелдән олы рәхмәтләрне җиткерер идек, барысы өчен дә. Гел шундый олы хәрефтән кеше булып калсын иде ул. Кадерлем минем, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Алдагы тормышыңда нык исәнлек, җан тынычлыгы булсын иде. Безгә бергәләп, барлыкта, муллыкта, тигезлектә озак яшәргә язсын бер Аллам. Син минем кояшым, йылдызым һәм аем, күңелемне җылытып яшәүче тиң ярым. Терәгем, сердәшем, кайрылмас канатым, үткәндә катлаулы тормышның юлларын. Сүрелмәс сөюең көч бирсен яшәргә. Саулыгың нык булсын, бу минем иң зур теләгем. Күңелем түреннән ургылган хисләрем, кабул ит бәйрәмдә шул сиңа бүләгем. Сиңа булган олы мәхәббәтем урын алсын йөрәк түрендә. Гаиләбез, бала оныкларыбыз куанышы белән игелек күреп яшик гомергә. Яшьлек үтте, инде җәйгә керәм, якыная димә күзләрем. Ышкын сипкән учак төсле һәр чак безгә җылы чәчәк күзләрең. Син безнең якын кешебез, сыкланырлык шәхестер. Синдәйләр белән танышу үзе олы бәхеттер. Без яратып, хөрмәт итеп һәр чак сине яшибез. Тормышны да синнән башка якыныбыз күрмибез. Иң олы теләк ул бүген ихлас саулык капчыгы. Язмасын Раббым күрергә кайгыларның таң чыгы. Онытма гомер юлында без якыннарың барын. Насыйп булсын гомер буе булулары тиң парың. Теләгебез сиңа әле бәхетләр күпләп килсен. Кызганмыйча Раббым сезгә байлыгын истәп бирсен. Балалар да тик шатлыклар китерсен бу тормышта. Язмасын сиңа татырга борчу, әше сагышта. Хөрмәтле Мәрьям Хамзиевна, 45 яшь бик матур гомер бәйрәме. Аны якыннарыгыз белән бергә каршылап, шатлыкка күмелегез. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый.
yüreği tileklerini güllerge urup diren Gülge kumep bugün seni kadrinin diyen Tuğan könün veren kutlim jırlar yazan bulekke Sen güzelin güzel keyim matur bugün bilgerekte Bəxtli bul qayğı kurma Sağışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karanlıda yoğalma Bəxtli bul qayğı kurma Sağışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karanlıda yoğalma Qarama ağır sularga yaşligini kızganıp Uttırma tuğan könümde yaşlarine şılanıp İstin jillere nazlap seni Baş istinler kayınlar Sayrar kuşları kayın sayın Sinde yıla sayraklar Bəxtli bul qayğı kurma Sazışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karanlıda yoğalma Bəxtli bul qayğı kurma Sağışlarga uğralma Tuğan könün yaktı bolsun Karanlıda yoğalma Gözler kebek sarılanma, kışlar kebek ağarma Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarga Gelir bəxtlik küttürüp, şartlığını da köp bulur Gazitten bulak gitken, en zor bulak şu bulur Bəxtli bul qayğı kurma Sazışlarga uğralma Tuğan könün